Эш һәм 5 күрсәткеч буенча план үтәлмәгән. Әле 2021 елда гына булса бер хәл. Ул әле 2020-2019 елда да күзәтелгән, дип белдерде телләр турындагы законнарны гамәлгә ашыру буенча Совет утырышында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин. Эшлекле чарадан Мөршидә Җиһан видеоязмасы. Республикабызда татар теле һәм рус телләре тигез хукуклы дәүләт теле дип игълан ителүенә быел 30 ел. Әмма без аның бозга әйләнүен сизми калганбыз. Күптән түгел тел комиссиясе утырышында бозның кузгалуы искәртелде. Юстиция министры Рөстәм Заһидуллин да үз чыгышын Конституциянең әнә шул 300 ел элек кабул ителгән канунын искә төшерүдән башлады. Татарстан Республикасы Конституциясендә татар һәм рус телләрен хакимият органнары һәм дәүләт учреждениелары эшчәнлегендә бер тигез куллану хукукы беркетелгән. Юстиция министры дәүләт телләре турындагы законнарның төрле өлкәләрдә үтәлү яисә үтәлмәү күрсәткечләрен атады. Аларны бирүче җаваплы оешма вәкилләре арасында Олег Хисамов хәреф хатасын төзәтү эшләрен кулашлаган проектлар белән таныштырды. Республика халкын татар телендәге илмә такталарда һәм мәгълүмат такталарында исемнәр һәм язулардагы хаталарны ачыкларуга җәлеп итү буенча конкурс үткәрелде. Конкурска модераторлык итү безнең институтка йөкләнгән иде. Конкурс барышында 3200 гариза кабул ителде һәм муниципаль хакимият органнары шауларын төзәтү эше оештырылды. Шулук фәнни оешма мемориаль такта язулары, географик атамалар, тулайым топонимнар каталогын яңарткан һәм татар исемнәренең русчага тәрҗемә итү сүзлеген әзерләгән. Бу хакта тулырак Татарстанның гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе башлыгы Гөлшат Нигъматуллина сөйләде. Ниһаять, паспорт һәм ЗАГС хезмәткәрләре өчен гомуми үрнәк бар, әмма аны федераль салым хезмәте аша гомуми реестрга кертергә кирәк. Тел белән бәйле четерекле мәсьәләләрне хәл итүне Казан шәһәре башкарма комитеты мәктәп һәм балалар бакчаларында мониторинг үткәрүдән башлаган. Шулар нәтиҗәсендә төрле юнәлештә эш планы төзелгән. Шуларның берсе татар теле укытучыларына, балалар бакчалары тәрбиячеләренә семинарлар уздыру. Бу семинарлар өчен, аларны дәвам итү өчен мин татар теле комиссиясына һәм шәхсән Марат Готовичка бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Гомумән Марат Готович быелгы күп башлангычларның дәвам ителүен теләде. 2022 елда да. Һәм инде без комиссия белән дә уртак эшләрне алып барачакбыз. Утырышта катнашучылар аерым алганда Илшат Әминов масса күләм мәгълүмат чаралары исеменнән үтенечен җиткерде. Хотелось бы обратиться с просьбой, чтобы в Министерстве промышленности, Минздраве, Минцифры, Агентство инвестиционного развития, Комитета по туризму и в Минэкономике появились люди, которые способны на 2 государственных языках доводить до населения социально значимую общественную информацию. Спасибо. Бу үтенеч түгел, таләп булырга тиеш. Мондый таләпне утырышта онлайн һәм офлайн катнашкан кайбер район хакимияте башлыкларына да юлларга кирәк. Киләсе утырышта әлеге һәм кәгазьдә генә язылган планнарның үтәлешен тикшерәбез дип нәтиҗә чыгарды Татарстан премьер-министры Алексей Песошин. Есть законодательство республики о государственных языках. Его нужно просто выполнять. Для того, чтобы выполнять, нужно просто работать. Поэтому я прошу обратить на это внимание, усилить работу. Через месяц, если будет необходимость, по результатам доклада Василия Гаязовича, мы еще раз встретимся. Уже не для того, чтобы рассказывать сказки. Спасибо. Мөршидә Җиһан, Гөлнара Муллаәхмәтова, Татарстан яңалыклары.